Манара ой урағың қаршы иді қиблаға неше йыллар зикір тәзбих әйтә идең Аллаға. Минем артымда Токионың күркәм мәчете урнашкан. Ул Япониядәге иң зур мәчет һәм илнең иң әһәмиятле мөселман үзәкләренең берсе. Аның тарихы 20нче гасыр башында Япониягә күченеп килгән татар һәм башкорт мухаҗирләре белән бәйле. Беренче мәчетне нәкъ менә алар төзеткән. Бүген күреп торган Мәхәббәт бина исә 20нче елда Төркия ярдәме белән яңадан төзелгән. Иманара исемеңне бигрәк матур куйганнар.